году нам предстоит проведение 15-го юбилейного Международного экономического форума «Россия. Исламский мир. Казань. Форум». И для нас это тоже серьезный рубеж. Май уртасында башланачак форумның зурлыгын катнашучыларның саныннан да чамаларга була. Бүгенгә 10,977 кеше теркәлгән. Гадәттә катнашучылар соңгы көннәрдә арта. Россия ислам дөньясы Казан форумы, икътисади форумы Россия өчен ислам дөньясына юл ачучы урын булып тора. Кызыксыну зур. Самые большие делегации. Иң зур делегациялар Мисыр, Индонезия, Казахстан, Ливия, Малайзия, Сәгуд Гарабстаны, Сенегал, Түркменстан һәм Үзбәкстаннан киләчәк. Шулай ук Россиянең 80 төбәгеннән кунаклар көтәбез. 20 губернатор, төбәк җитәкчеләре дәрәҗәсендә катнаша, бизнес вәкилләре күп. Гадәттәгечә Мәскәү, Санкт-Петербург, Түбән Новгород шәһәрләре, Башкортстан, Дагестан, Чечня, Мордовия кебек төбәкләрдән күп кешелек делегациялар булачак. Бүген форумның оештыру комитеты җитәкчесе вице-премьер Марат Хөснуллин эшлекле программаның әзер булуын хәбәр итте. Ул форумның сайтына урнаштырылган. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең утырышы, 100дән артык эшлекле сессия, хөкүмәтара комиссияләр утырышы, ислам хезмәттәшлеге илләре генераль прокурорлары съезды, хисап палаталары, салым органнары съездлары, сәүдә сәнәгать палаталары форумы, программа бик төрле, ислам финанслары, партнерлык хезмәттәшлеге турында аерым сөйләшәчәкләр. Татарстан бу тармакны үстерү буенча пилот төбәк буларак тәкъдимнәрен әзерләгән. Партнер финанслары принциплары буенча Татарстанга инвестиция кертү һәм юнәлештә бөтен дөнья халыкара эшне үстерү. Менә без бик зур өметләнәбез шушы менә киләчәк форумда әзерләдек портал. Шул порталда без инде менә безнең Татарстанда нинди мөмкинлекләр бар, нинди проектлар инвестиционный бар, нинди инструментлар без инде үзебезнең республикада кертеп җибәрдек, инде менә шул экспериментында инде алсак. И отдельно шунда менә очрашулар ясап, шул безнең килгән кунаклары белән инде менә шундый эшләп барабыз. Форум көннәрендә Агросәнәгать паркында хәләле ярминкә эшләячәк. Үзебезнең җитештерүчеләрдән кала Россиянең 10 төбәге Иран, Төркия, Әфганстан, Азәрбайҗан, Индонезия, Малайзия компанияләре катнашачак. Хәзер сату урынын шәригать таләпләренә туры китерү өчен монда әзерлек башланган. Узган елгы форум вакытында да Агросәнәгать паркы 5 көнгә яңа форматка күчкән иде. Мондагы ярминкәне 40 мең кеше килеп күрде. 20 миллион сумлык азык-төлек сатылган була. Агропаркта безнең бөтен продукциясе бар. Анда безнең дуңгыз продукциясы бар иде, арыклар да бар иде, менә бөтен хәрәм продукция нәрсә бар. Алар безнең инде ул көннәрдә булмаячак. Урыннар әзерләнгән, продукциянең ассортименты да күбрәк булачак инде. Әле бүген көндә менә бу мин әйткән 9 ил генә түгел, күбрәк тә булачак, чөнки бүген көн хәтле безнең әле эш алып бара, переговорлар алып бара. Икътисади хезмәттәшлеккә, күчемсез милеккә кагылышлы күргәзмәләр Казан Экспода эшләячәк. Форум барышында 45 килешү имзаларга ниятлиләр. Катнашучылар сәнәгать предприятиеләренә барачак. Эшлекле программадан тыш 30дан артык мәдәни чара каралган. Юнус Әхмәтҗанов исемендәге аш-су осталары турниры, театр, музейларга бару, мода фестивале, хоккей, көрәш турниры. Театр репертуарларын, музейларда күргәзмә проектларын юнәлдердек. Шул менә кунаклар өчен һәм аның эштәлеге дә мәгънәсе буенча ул безнең булган кунакларга якын булсын дип. Мәсәлән, безнең театрларда, опера дәүләт театрында без милли операларын куябыз. Кунаклар ЮНЕСКО һәйкәлләре белән кызыксына. Казан, Кремль, Болгар һәм Зия утрау шәһәренә экскурсияләр оештырыла. Форум 14 майда башлана. Катнашучылар 9 майда Идел буе Болгарында ислам динен рәсми кабул итүгә багышланган җыенга барачак. Гөлнасыйф Эддинова, Ремзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.